икәнлекне. Агачлар акбәстән нәфис күлмәк кигән, тезелеп киткән юкәләр, ак каеннар. Әйтерсеңле сулы кар кызлары кунакка килгән. Сафлык сизелеп тора һаваларда һәр тарафта. Сыкланып туя алмыйм күпме карап та. Ак тисләрне яратам шул сыкланам. Ак таңнарның сафлыгына таң калам. Ак таңнардан, ак карлардан сафлык алам. Чын ихластан кышка гашыйк булып калам. Ак карларда өр-яңа изләр салып, яктылыкка омтылып, ашкынып алга барам. Яратам кышны, яратам карларын, сызылып кына аткан алсу таңнарын. Килсен кышлар, сафлык истәп җаннарга. Миннән мәдхия бу туачак таңнарга. Автор Илнур Галимова.